Яңалыклар чыгарылышын Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган сәхифә белән дәвам иттерәбез. Ислам дөньясындагы вазгыять турында тулырак хезмәттәшем Мөршидә Җихан җиткерә. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләр. 2020 елда пандемия башланганнан бирле бу ел хаҗ сәфәрен кылу Россия мөселманнары өчен беренче мөмкинлек. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Россия ислам дөньясы стратегик караш төркеменең күчмә утырышында хаҗ сәфәре кылу мөмкинлеге турында сөйләшүләр алып барган иде. Шуның нәтиҗәсе булып Татарстан хаҗиләренең беренче 2 төркеме олы сәфәрдә. Юлга кузгалганчы Казан халыкара аэропортында булып хаҗга китүчеләр белән очрашып алган идек. Шул мизгелләрне яңартыйк. Бик күңел тула, бик анда әйтәләр иде безгә, бик барасы килә дип, гел барасы килеп тора икән. Менә бу гарәфә көнендә әйттеләр безгә җомга көненә туры килә дип, икеләтә бәйрәм. Шуңа күрә инде дугалар кылабыз, Алла бирсә. Россия мөселманнары өчен 11318 квота бүлеп бирелде. Шуларның 810 урыны Татарстан диния нәзарәте өчен. Быелгы хаҗ сезонының үзенчәлекләрен Сауд Гарәбстаны хаҗ министрлыгы билгеләде. Беренче 2 төркем хаҗилар Мөхәммәдия мәдрәсәсе остазлары җитәкчелегендә хаҗ кыла. Allah Teala səfərlərimizni җиңел кылсын, Allah Teala кабул кылсын. Әлбәттә, хаҗ ул экскурсия гына түгел, ә бер зур шундый өстә булган вазифа. Һәм инде без иншаллаһ Теала барыбыз да инде шушы хаҗга хәтле әзрәк дәресләр алып, нинди дә булса үзебезне әзерләдек. Ул беренче яктан рухи яктан, шул ук вакытта матди яктан да, физик яктан да әзерләндек. Иншаллаһ Теала Аллаһ Теала җиңеллек бирсен, Аллаһ Теала ахыр чиктә хаҗларыбызны кабул кылсын. Төркем җитәкчеләре хаҗ һәм гомрә кылу тәҗрибәсе булулары, гарәп телен, шәригать фәннәрен, хаҗ кылу таләпләрен яхшы белүләре буенча сайлап алынган. Һәрбер елны руководитель булып барсак та инде без барыбер үзенә карата ул аерым буларак хаҗ гамәле булып карала. Чөнки төрле кешеләр була, төрле чираклар менән төрле ниләр үзгәреп тора, таләпләр дә шулай ук үзгәрә. Хаҗ сәфәре дәвамында тәҗрибәле төркем җитәкчеләре тарафыннан төрле укулар, дәресләр үткәрү каралган. Һәрбер намаздан соң кыска гына вәгазь, хаҗ тәртипләрен искә төшерү булачак. Соңыннан кунакханәнең конференц залында экскурсияләр узатырган мәйданчыкларда вәгазь кичәләре үткәрү планлаштырыла. Сәфәр дәвамында татар халкының гореф-гадәтләренә нигезләнеп, Корбан бәйрәме көннәрендә корбан ашлары, мәҗлесләр үткәреләчәк. Күпчелек вәгазьләрне аралашу элемтәне татар телендә алып бару ниятләнә. Хаҗга китүчеләр Казанга 21 июльдә кайта. Корбан бәйрәме ел сайын Зөлхиҗҗә аеның 10 көнендә, быел 2нче атнада 9 июльдә уза. Диния нәзарәтенең Зәкят хәйрия фонды һәм Казан мәчетләре корбанлыкларга гаризалар кабул итә. Казанда корбан чалу өчен 17 мәйданчык әзерләнә. Шулай ук район мәчетләре каршында да корбан чалу өчен урыннар билгеләнгән. Төгәл адресларны Татарстан диния нәзарәтенең рәсми сайтына кереп белергә мөмкин. Татарстанда беренче тапкыр җәядән ату буенча Туган Батыр бөтен Россия турниры була. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган турнир 22 июльдән 24-нә кадәр Алабуга шәһәрчегенең борынгы Болгар мәчете янындагы мәйданда үткәрелә. Турнир барышында кунаклар, катнашучылар борынгы Болгар цивилизациясе тарихы белән таныша ала. Гаризалар 15 июльгә кадәр кабул ителә. Бүгенге җәмгыятьтәге бер туктаусыз үзгәрешләр кешене даими психик киеренкелектә, стресс хәлендә яшәтә. Ә стресслар бик күп чирнең килеп чыгуына сәбәп булып тора. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлламның артыгын борчылу гөнаһ дигән хәдисен истән чыгармаска кирәк. Барыгызга да сәламәтлек теләп, бүгенгә саубуллашам. Җомга көнегез мөбарәк булсын. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтүһү.